Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Асфальт булырмы? Булгар 2 ауылында яшәүчеләр өмет үзми. Кыш көнүдә юл юк, чистартмыйлар. Җәй көнүдә соответствующий менә күреп торасыз. Менеп тә алмый, йөреп тә алмый, балалар скорые, то есть тоже в любом случае килә алмый. Аксакаллар зирәклеген, әлбәттә татар мәдәниятен үстерүнең төп мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Шунда килгән кешеләр берсе белән берсе оралашып, аларның ниндидер җаннарында тынычлык урнашып, дус тату булып, бердәм булып, бергә булып яшәргә мөмкинлекләр ачып булмасын дигән фикер белән җыелган идек. Финал узышлар. Кишүчә типатромында от шабышлары узды. Аниматорлар белән уеннар, танып белү остаханәләре, тәм-томнар һәм әлбәттә атларда йөреп карау мөмкинлеге бар иде аларда. Татарстанның чиста урманнары республика акциясе урманнарда уңайлы санитар экологик хәл булдыруга һәм халыкның экологик культурасын формалаштыруга юнәлтелгән. Әлеге акция кысаларында Азнакайда да урман фондын масса күләм җыештыру оештырылды. Аның кысаларында мәктәп укучылары, волонтерлар, оешма предприятие вәкилләре битараф булмаган район халкы урманнарны чистарту буенча эшләр башкарды. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Азнакай районында урманнар 46 мең гектар мәйданны били. Әлегесе Чатыртау урманчылыгына карый, мәйданы 11 мең гектар. Әлеге акция 2011 елдан бирле үткәрелә. В нашем районе Вознакаевском Безнең районда ел сайын 100дән артык кеше катнаша. Алар беренче чиратта безнең районның битараф булмаган гражданнары, бюджет оешмалары, урман хуҗалыгы да, Азнакай урманчылыгы да. Ел сайын без 50 кубометр чүп чыгарабыз. Урманнарыбызны яхшы санитария хәленә китерәбез. Бүген бездә шулай ук 80дән артык кеше катнаша. также у нас участвует более 80 человек. Катнашучылар арасында төрле бюджет оешмаларыннан, Татнефть җәмгыятеннән килүчеләр, волонтерлар бар. Рузилә Әхмәдвәлиева Азнакай урманчылыгында мастер булып эшли. Бу өлкәдә аның әбисе дә, әнисе дә хезмәт куйган. Аларның эшен мин дәвам итәм. Безнең төп максат урманнарны саклау ди. Мастер булып эшлим, 17 ел инде. Бүген менә урманны чистарту эше башкарабыз. Елда шушылай итеп, төрле организациялар белән җыелып, шушындый күмәк акция үткәрәбез инде. Санитар ярдәм кирәк, конечно, 2010 елга корылыктан соң бик нык урманнар корыды. Шуның өчен менә шушындый акциялар үткәрәбез инде, елда үткәрергә тырышабыз төрле участокларда. Катнашучылар биредә үз көчләреннән килгәнчә корыган агачларны, чүп-чарны җыйдылар. Шул ук вакытта саф һавада аралаштылар. Алар өчен зур Казанда шулпа әзерләнде. Шурпа пешерәбез без бүген. Тавык шулпасы була. Безнең җыештыручыларга, урман җыештыручыларга чәй булачак, тәмнюшкалар белән. Урманнарны чистарту елына 2 мәртәбә, язын да, көзен дә оештырыла. Әлеге акциядә шәһәр һәм район халкы актив катнашуына карамастан, монда әле эшлисе эшләр күп. Шуңа күрә җыештыру эшләре алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алда яңгырлы көз һәм карлы кыш. Әлеге һава торышы Болгар 2 яшәү урынында проблемалы вакыт дип санала. Чөнки бу җирлектә норматив юл юк. Бу торак пунктның бәхетле урманында яшәүчеләр безгә өметсезлектән мөрәҗәгать иттеләр. Халыкның авырткан урыны турында тулырак хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. Әлеге җирлектә яшәүчеләрнең сүзләре буенча, бу урамнан җәй көнедә, кыш көнедә узып китеп булмый. Яңгырлардан соң, карлардан соң монда кеше машина белән дә, җәяү дә йөри алмый. Бу проблемага инде берничә ел.
Кадрлардан күренгәнчә, биредә асфальт түгел, таш та түшәлгәне юк. Ә туфрак яңгыр вакытында үтә алмаслык пычракка әйләнә. Бәхетле урамындагы 26 йортның 20-сендә гаиләләр яши. Безнең белән очрашуга шактый халык җыелган иде. Аларны бар тик бер генә сорау борчый. Нормаль юл кайчан булачак? Менә бу центральный урам получается безнең Ирня урамы, ә монда инде 40-тан чыгып киткәндә безнең уже счастливый урамы, самый проблемный урам. То есть монда кыш көнне дә юл юк, чистартмыйлар, җәй көнне дә соответствующий менә күреп торасыз, менеп тә алмый, йөреп тә алмый, балалар скорые, то есть тоже в любом случае килә алмый. Без менә скорый чакырган ик, монда төшә алмадылар просто. Потому что ул көнне бик яңгыр ия, пычрак ия, әйттеләр, мы не сможем приехать, диделәр и все. Начар һава торышында машиналарны үзәк урамда калдырып, халык җәяү кайта икән йортларына. Өлкән яшьтәгеләр дә, бала чагаларда пычрак изеп йөрергә мәҗбүр. Кыш көне дә каршы тарту машиналары бу урамга керми диярлек. Яктырту белән дә бу торак пунктта яшәүчеләрне аерып калдырганнар. Ну, конечно, просим администрацию и района, и Татарстана помочь нам. Без ярдәм сорыйбыз. Әлмәт Татарстан администрациясенә мөрәҗәгать итәбез. Таш булса да салсалар иде безгә, шуннан соң әз булса да тынычланып яшәр идек. Җәяүлеләрне уйлаган кеше дә юк. Зур машинаң булмаса, керә торганда түгел. Тут пешеход, тут для пешеходов вообще и не думает о пешеходах. Тут только на машинах, на больших. Болгар 2 Иске Михайловка җирле идарә советына керә, шуңа күрә халыкның шикаятьләрен иң элек аңа җиткердек. Ләкин җавап бирүдән ул баш тартты. Әлмәт районы башкарма комитетында безгә җавап бирә алдылар. Моңа кадәр әлеге урамда төзелгән йортлар да, яшәүчеләр дә әзрәк иде. План буенча 2026 елда бу урамга таш җаю чаралары каралган. Бәхетле урамына да бәлки бәхет елмаер әле. Халык моңа ышана. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Аксакаллар Советының 10-нчы халыкара гуманитар форумы узды. Быел ул җиңүнең 80 еллыгына, Ватанны саклаучылар елына һәм татар халкының бөек дин галимнәре истәлегенә багышлана. Мөһим вакыйга өлкән буынның абруйлы вәкилләрен, җәмәгать эшлекләрен, галимнәрне, татар мәдәниятен һәм Тулаем республика үсешенең төп мәсьәләләре буенча фикер алышуга җыя. Теманы Алсун Риева дәвам итә. Кенетук айының Әлмәт филиалында күзге иртә татар җырларыннан башланды. Татарстанның төрле районнарыннан, Россиянең һәм дөньяның башка почмакларыннан килгән кунакларны Миңлебай станциясеннән килгән яшь күңелләр ансамбленең затлы тавышлары, үләнле чәй һәм милли ризыклар белән каршы алдылар. Килгән мәртәбәле кунаклар форумны уздыру урыны очраклы сайланмады дип ассызыклый. Әлмәт үзенең халкы тарта үзенең сыйфатлары белән. Аның сыйфаты мең төрле, аны сөйләсәң сөйләп бетереп булмый, ләкин иң төп сыйфаты аның кешелеклек, изгелек. Менә инде шушы үзләренә тарта торган сыйфатлар Әлмәттән, шуның өчен монда форум артыннан форум, конференция артыннан конференция. Еллар буе тупланган тәҗрибә нигезендә туган нәтиҗәләр алга таба хәрәкәт итү өчен юнәлеш бирәде оештыручылар. Җыенның төп максаты алар турында фикер алышу һәм уртак фикергә килү иде. Көнүзәктә ике төп мәсьәлә: җәмгыятьтә гаиләнең абруен күтәрү һәм республикада туризмны үстерү. Монда табигать туризмы да, милләт туризмы да, дин туризмы да һәм инде менә шунда килгән кешеләр берсе аралашып, оларның ниндир җаннарында тынычлык урнашып, дус тату булып, бердәм булып, бергә булып яшәргә мөмкинлекләр ачып булмасын дигән фикер белән җыелган идек. Телебезне, гореф-гадәтләрне, динебезне үз эченә алган меңнәрчә еллык мәдәниятебезне күз карасыдай саклап, киләсе буыннарга җиткерү татарларның бурычы булырга тиеш. Бу һәм башка мөһим темаларны түгәрәк өстәл вакытында күтәрделәр. Бу бик күп кешеләргә дә үрнәк, тарихыбызны беләбез, гореф-гадәтләребезне һәм инде үзебезнең халкыбызның эшчәнлеген дә беләбез. Чөнки бүгенге күргәзмәдә анда бакчачылык үрнәге дә бар, китаплар бар һәм инде үзара аралашу иң мөһиме. Аралашуда инде без бер-беребезне таныйбыз, беләбез, тәҗрибә уртаклашабыз һәм инде монда килгән, Казаннан килгән галимнәр, тарихчылар безгә үзләренең тәҗрибәсе белән уртаклашалар.
Язучы һәм туган якны өйрәнүче Әлфия Ямаева нәсел шәҗәрәләрен төзү өчен күп көч таләп ителүе турында сөйләде. Шәҗәрә агачының төзелешен ул 60 елга якын өйрәнә. Шушы вакыт эчендә 300-дән артык эш башкарып чыккан. 7 буын бабасы мулла булган. Кешеләргә үз нәселләренең тамырларын барларга булышу аларның васыяты дип уртаклаша Әлфия апа. Biz kimden örnek aldık? Etiyeniden, Ebi babaydan. Onlar mene şuşu üzü ortunda şunday güçlü, zotlu, ruhlu kişiler turun bilgeçten zülkeleri kengeyip gite, suluşları irkine energetika ola başlaylar. Dulkınga erip güne yüzü bir hal, karşı yüzüşüler. Onlarını izlep tabuşular, big ez. Әңгәмәләр кичке 5-ке кадәр дәвам итте. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган шимбә кешүчә тавылы Грация тизлек һәм көчне яратучыларны җәлеп итү нуктасына әверелде. Ранго типодромында ат чабышлары сезонын ябу узды. Киренке көрәш җайдакларның һәм атларның идеаль килешеп эшләве тамашачыларга онытылмаслык хис кичерешләр бүләк итте. Чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Сүз Алсу Нуриевага. Беренче булып грациоз һәм җитез Эстель Локшаба. Моннан бер атна элек ул үзенең тренеры Эдуард Большаков белән 2400 метр дистанциягә яңа бөтен Россия рекорды куя. Сезонны ябуда да ул үзенең югары титулын тагын бер кат раслый. Она сегодня продемонстрировала свой класс. Ул бүген туган җирендә дә үзенең мотор сыйфатларын күрсәтте. Әйтергә кирәк, әлеге спорт түре бик кыйммәтле. Татнефтька ярдәме өчен зур рәхмәт. Алар булдыра алган кадәр ярдәм итә. Шуңа күрә без бик югары дәрәҗәләргә ирешәбез. Безне башка төбәкләрдә дә беләләр. Безне хөрмәт итәләр һәм шуңа күрә без әлеге дәрәҗәне исбатларга тырышабыз. Бүген без югарыда. И сегодня мы на вершине. Татнефть спортчылары чыннан да югары әзерлек дәрәҗәсен тулысынча исбатлауга ирешә. 9 узышның 8-дә компанияның спортчылары һәм тәрбияләнүчеләре беренче урынга лаек була. Алар арасында 14 яшькә кадәрге балалар да бар. Мәликә Минигулова кичкенәдән атлар ярата. Нурлатта от заводы ачылуын белгәч, 2дә уйламыйча шунда бардым ди. Есть 083, есть Влад, аплодисменты тебе. Поздравляем, так, Амир. Әлбәттә, һәр бала да профессиональ спортчы булмаячак. Әмма Татнефть компаниясенең ат спорты объектында шөгыльләнүчеләр киләчәк тормышта һичшиксез кирәк булачак җаваплылык һәм дисциплина кебек сыйфатлар ала. Почему они так крепко, красиво показывают езду? Потому что есть хорошие тренеры. Балалар нигә бүген шундый профессионал дәрәҗәдә атта йөриләр? Чөнки яхшы тренерлар бар. Эш алар белән алып барыла. Алар бүген тренировкада да, ярышта да үзләрен профессионаллар кебек тоталар. Калганнар да аларга профессионалларга караган кебек карый. Бүген бердә көчле хөкемдарлар хокук бозу өчен штраф та бирергә мөмкиннәр. Һәм әлбәттә алар бала дип тормаячак. Алардан да кагыйдәләр үтәүне көтәләр. За каждое нарушение могут лишить. Поэтому спуска детям нету. Сезонга йомгак ясарга һәм яз җәй буе әзерләнүнең нәтиҗәләрен күрсәтергә Татарстанның 12 районыннан, Чиләбе өлкәсеннән һәм Башкортстан Республикасыннан 30дан артык катнашчы килә. Үзләре белән алар 62 ат алып килә. Программада 9 төрле тематик йөгереш. Анда понилар, чиста Орлов юртаклары, татар тукымлы һәм башка атлар катнаша. Балалар өчен дә бай программа әзерләнгән иде. Аниматорлар белән уеннар, танып белү остаханәләре, тәм-томнар һәм әлбәттә атларда йөреп карау мөмкинлеге бар иде аларда. Шулай ук кунакларга үзенең иҗатын бүләк итәргә һәм катнашчыларга көч биреп торырга Татарстан Республикасы атказанган артисты Илназ Бахта килә. Әлеге очрашу узып баручы елга йомгак ясап кына калмады. Яңа сезонда күбрәк мавыктыргыч мизгелләр һәм триумфаль җиңүләр булыр дигән өметләр дә бүләк итте. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда автор җырлары клубына моңлы һәм заманча җырлар яратучылар җыелды. Кунаклар өчен Нефтче мәдәният йортының үзенчәлекле 2 үзешчән сәнгать коллективы Ялкын татар ансамбле һәм Кружево рус ансамбле үзләренең иҗатларын тәкъдим итте. Сәхнәгә беренче булып Ялкын татар ансамбле чыкты. Аларның чыгышы чыннан да күңелне җылытучы Ялкынга әверелде. Кунаклар өчен бер-бер артлы милли мәдәниятның бөтен тирәнлеген чагылдырган моңлы һәм борынгы татар җырлары яңгырады.
Сөйчі мәдәниет йортында ялкын ансамблі 5 ел, ә Кружева 3 ел элек оеша. Бу вакыт ішінде алар күп санлы бәйгеләрдә призерлар була. Калабызның мәдәни тормышында актив катнаша. Они развивают свой слух, навык приобретают. Это им будет потом только плюсом. Потому что, в принципе, слышать другого, важная задача пения – это научиться слышать себя, слышать другого. Вот. И я думаю, что мы это привносим. Рәйлә Гыйльфанова ялкын ансамблендә 2нче ел җырлый. Лек спорт белән генә шөгыльләнсә, 35 яшьтән соң җыр белән дә мауга. Монда җырлаучы кызларның барысында ишетү һәм бер команда булу мөһим ди ул. Biz bu ансамбльдә кызлар барыбыз да төрле өлкәләрдә эшлибез, төрле специальностьларда һәм без монда эштән соң тизрәк ашыга киләбез һәм үзебезнең эштә булган эмоцияларыбызны шушы җырларда җырлыйбыз, шунда башкарабыз һәм бушанабыз. Аларга алмашка сәхнәгә Кружева рус ансамбле чыга. Алар нәфис рус көйләрен һәм халык җырларын заманча аранжировкада башкара. Барлык җыелышлар өчен концерт хис кичерешләргә һәм моңлы музыка белән тулган кичкә әверелә. Мен бик шады, кызлар бик матур җырлый. Бик әйбәт, матур. Бөтенесе матур үзләре шундый. И матур җырлыйлар. Молодцы. Концертта минем әнием җырлый. Бу җырлар ошый һәм мин әнине яратам. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.